Дәүләт Советында оештырылган күргәзмәдә беренче чит ил кунагы Сербия Республикасы президенты Милорад Додик. Экскурсияны аңа республиканың сәүдә һәм сәнәгать министры Олег Коробченко уздыра. Ул Татарстанның икътисади һәм технологияләр өлкәсендәге казанышлары турында сөйләде. У нас есть самый крупный в России производитель холодильников. Эчке экспозицияда 13 оешма үз эшләнмәләрен тәкъдим итә. Олег Коробченко мондагы техника детальләренең нигездә үзебездә җитештерелгәнен һәм Татарстанда эшләнгән продукцияләрнең чит илнекеннән чагыштырмача арзанга чыгуын искәртә. Это мы производим вертолет Ми-38. Он в 2 раза больше, чем Ми-8. Казанның авиация һәм вертолет заводлары казанышлары Ми-38 очкычы, Ту-214 самолеты проектлары, Белый лебедь бомбардировщигы, Милорад Додик хәрби кораблар, йөк һәм пассажир суднолары проектларын кызыксынып карады. Республиканың медицина, киберкуркынычсызлык, төзелеш, сәнәгать кластеры мөмкинлекләрен күргәннәре белән канәгать булуын белдерде. Журналистлар белән сөйләшкәндә ул БРИКС башкаларның хокукларын хөрмәт итеп, тотрыклылыкны саклый торган хәрәкәт дип билгеләп үтте. Сегодня на нашей выставке представлены предприятия не все. Күргәзмәдә Татарстанның барлык предприятиеләре дә юк әле. Монда нигездә товарын чит илгә сатарга омтылган оешмалар урнашты. Сыйфатлы продукцияны чит базарларга чыгарырга теләүчеләр. Яңа үсеш банкы президенты Дилма Роусеф Татарстанга шимбә көнне үк килде. Аны күргәзмә белән инвестицияләр үсеш агентлыгы җитәкчесе Талия Миңнуллина таныштыра. Это команда КамАЗ-Мастер. КамАЗ автобуслар авыл хуҗалыгы агрегатлары Яңа үсеш банкы президенты Бразилияның элеккеге президенты Дилма Роусефка Дәүләт Советы бинасы янында ачык һавада урнашкан техник үрнәкләрен күрсәтәләр. Раллиларда катнашучы спорт йөк машиналарын чит ил кунагы аеруча зур кызыксыну белән карады. Дилма Роусеф журналистлар белән тәэсирләрен уртаклаша. Республикада җитештерелә торган бик күп техника тәкъдим ителгән. Татарстан сәнәгате үсешенең югары дәрәҗәсен билгеләп үтә алам ди. terço do total de caminhões feitos. Эчтәге экспозицияда Дилма Роусефка республиканың икътисади потенциалы турында сөйләделәр. Татарстанның 79 илдән инвесторлары булуы һәм 123 дәүләт белән хезмәттәшлек итү турында сүз барды. Төбәкнең дөнья күләм транспорт коридорлары, сәнәгать тармагы структурасын күрсәтәләр. What is important about Tatarstan is we have 123 countries trading partners. Дилма Роусефның игътибарын IT юнәлеш җәлеп итте. Хәзер Татарстанда 3000 төрдә IT продуктлар җитештерелә. Программалар уйлап табалар, IT сервислар эшләнә. Рания Абдрахманова, Яңа гасыр каналы.